Сәлем, қадірлі тамашашыларыбыз, исәнмісіз ижат сүйші дусларыбыз. Бүгін шимбе йылдызлық мезгілері сізнің білен бірге. Тапшыруыбыз бүгін үйде қалдық форматында. Бүгінгі тапшыруда да біздің оралашырлық дус бар. Хәм үйде қалдық форматында ішләу рәуішінде біз аның білен онлайн оралашашақпыз. Әгер сіз әзір екен, біз тапшыруыбызны башлайбыз. I've been cheated by you since I don't know when. So I made up my mind, it must come to an end. Look at me now, will I ever know? I don't know how, but I suddenly lose control. Satisfied within my soul. Just one look and I can see her believe. One more look and I forget everything. Whoa, Mamma Mia, here I go again. My mind, how can I resist you? Mamma Mia, does it show again? My mind, just so much I miss you. Yes, I've been broken hearted. Since the day we parted. Why did I ever let you go? Mamma Mia, now I really know. My mind, I could never let you go. I've been angry and sad about things that you do. I can't count all the times that I've told you the truth. And then you go and you stand at home. I think you know that you won't be away too long. You know that I'm not that strong. Just one look and I can clear believe. One more look and I forget everything. Whoa, Mamma Mia, here I go again. My mind, how can I resist you? Mamma Mia, does it show again? My mind, just so much I miss you. Yes, I've been broken hearted. Since the day we parted. Why did I ever let you go? Mamma Mia, even if I say bye, leave me now or never. Mamma Mia, it's a game we play. Bye, doesn't mean forever. Mamma Mia, here I go again. My mind, how can I resist you? Mamma Mia, does it show again? My mind, just so much I miss you. Yes, I've been broken hearted. Since the day we parted. Why did I ever let you go? Mamma Mia, now I really know. My mind, I could never let you go. Dostlar, бүгінгі тапшыруыбызның төп геройы Зей шәһәрендә яшәүче, иҗат итүче, хезмәт итүче, республикабыз өчендә, бигрәк тә Зей районы өчендә бик кирәкле, кадерле кеше. Ул 3 гран-при иясен тәрбияләп, иҗатка мәхәббәт үстереп, зур сәхнәгә җибәрүче. Һәм аның исеме Әлфия Харис кызы Вәлиуллина. Күп сонлы созвездие йылдызлык фестивале җиңүчеләренең педагогы белән без хәзер сезнең белән аралашачакбыз. Әйдәгез бергәләп аңа шалтыратыйк. Әзерләнәбез. Хәзер булачак. Әлфия Халисовна? Исәнмесез, сезне йылдызлык мизгелләре тапшыру борчый, һәм бүген сез безнең тапшыруыбызның герое. Хәерле көн, Марина, хәерле көн, кадерле дуслар. Барчагыбызның да сәламәт булуын, исән-сау яшәвен телим. Дорогие друзья, примите нашей республике отличнейший знак. Национальное сладкое блюдо чак-чак. В нем запах просторов наших родных и дружба
народов больших. Сәлем сезгә чын йөрәктән абыйлар һәм апалар. Халкыбызның тыймасыннан ялкын тулы Казаннан. Әссәламу галейкум дуслар, туганнар һәм кардәшләр. Татарстан җирләреннән килдек җырларга килеп. Әссәламу галейкум дуслар, туганнар һәм кардәшләр. Татарстан җирләреннән килдек җырларга килеп. Siz nичек яшисез монда, шундый сорау мин бирәм. Җавабын да ишетермен сезнең якты йөзләрдән. Әссәламу галейкум дуслар, туганнар һәм кардәшләр. Татарстан җирләреннән килдек җырларга килеп. Әссәламу галейкум дуслар, туганнар һәм кардәшләр. Татарстан җирләреннән килдек җырларга килеп. Гармун бирәм йөрәкләргә, кызларга, егетләргә. Мәхәббәт, сулык, җылылык сездән алып китәргә. Әссәламу галейкум дуслар, туганнар һәм кардәшләр. Татарстан җирләреннән килдек җырларга килеп. Әссәламу галейкум дуслар, туганнар һәм кардәшләр. Татарстан җирләреннән килдек җырларга килеп. Әссәламу галейкум дуслар, туганнар һәм кардәшләр. Татарстан җирләреннән килдек җырларга килеп. Әссәламу галейкум дуслар, туганнар һәм кардәшләр. Татарстан җирләреннән килдек җырларга килеп. Татарстан җирләреннән килдек җырларга килеп. Татарстан җирләреннән килдек җырларга килеп. Я Халисовна, менә шундый сорау туды. Барыбыз да хәзер өйдә утырабыз, һәм менә сез карантин вакытында вакытыгызны ничек үткәрәсез? Без өйдә торган бу көннәрдә балалар белән шөгырьләнүне туктатмадык. Репетицияләр, онлайн режим Zoom программасында ярдәмендә алып барыла. Аңладык, Әлфия Халисовна, ә менә сез дистанцион рәвештә балалар белән шөгыльләнәсез. Ә нәтиҗәсе бармы? Ел дәвамында балалар белән даими җырлау сәбәпле. Шәхсән мин аларның вокаль мөмкинлекләрен, югалтмауларын, өйрәнгәннәрне онытмауларын телим. Балалар үзләре дә җырларга телеп катнаша, чөнки бу һәр вокалист өчен бик мөһим. Килгән саен сезне сагынып киләм, канатланып киләм кыш кебек. Сезнең белән булган очрашулар, калкып белән җавап бирегез. Әйдә, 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 җырлыйк әле, җилкендер игәлек хисләренә.
әһалисіне сіз, тірісін әйткенде, республикамызда танылған жетекші, танылған педагог, сіздің нәтижелеріңізде шоқтай, көріне, әміне сіз педагог болам деген фикірге қошан келдіңіз? Мин бик тә үз эшемне, балаларны яратам. Бу хезмәттән башка яшәүне бөтенләй күз алдыма китерә дә алмыйм. Педагог ул сәләт һәм һөнәр. Педагог булу теләге үзе килгән. Балалар белән аралашу, балаларга һәм сәнгатькә мәхәббәт, иҗат һәм аралашу ярдәм иткәндер. Үзләрен балаларга бирү эш процессында сәгатьләрнең ничек узуын сизмичә, аларда үзләрен дәвам итү дигән сүз. Еш созвездие Йолдызлык фестиваліне келгенде сіз зур ансамбльлер алып келесіз. Әміне тулысынша сізде күпме бала шөгыльләнә? Бүгенге көндә мирас төркемнәренә ирешә 64 бала белән шөгыльләнәм. Әле тагын үсеп килүче бәләкәй төркемнәрем дә бар. Безнең копилкада бүгенге көндә Созвездие Йолдызлык фестивалендә яулаган 3 гран-при исәпләнә. Аның иң беренче 2007 елда Мирас ансамбле яулады. 2009 елда ансамблебыз солисты Айдар Сулейманов гран-при иясе булды. Хәзер без үзебезнең иҗат коллективында белән бик горурланабыз. Ул бик талантлы, акыллы, ярдәмчел, мәрхәмәтле. Допоки aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai. È una catena ormai che scioglie il sangue del dovere suoi. Vide le luci in mezzo al mare, penso alle notti là in America, ma erano le sole lampare e le bianche scia d'un'elica. Senti il dolore nella musica, salzio del piano forte, ma quando scende la luce è sempre un dolce anche la morte. Poi che gli occhi le ragazze, poi gli occhi verdi con il mare, poi all'improvviso scende lacrime, sempre un dolce anche la morte. Voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai. È una catena ormai che scioglie il sangue del dovere suoi. Айдар Сулейманов, город Заинск. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai. È una catena ormai che scioglie il sangue del dovere suoi. Üçüncü гран-при Азаль ансамбле яулады.
Әйтегез әле безгә. Менә аларны тәрбияләү өчен педагогта нинди сыйфатлар булырга тиеш? Фестивальнең иң югары бүлеге алу өчен көчле, үз-үзеңә нык ышанган булу. Тырыш һәм күп вакытлы репетицияләргә бирергә кирәк. Безнең балалар көн саен шөгырьләнә. Шунысы да бар, алар мәктәптә дә уку алдынгылары. Бу нәкъ менә аларның тырышлыгы, максатчан булуы турында сөйли. Yüzün nurlansın, mine doşlat yatılsıysan nurlu yüzün kurlansın. Faydasına koşalım, ilerlemeler şaşırma, sakar birge koşalım. Bizde koşarımada, faydasına koşalım, ilerlemeler şaşırma, sakar birge koşalım. Аны кем белән эшләве җиңелрәк? Ансамбль беләнме, яисә солист белән? Әлбәттә, ансамбль белән эшләү күпкә катлаулырак, ләкин бик кызыклы һәм үз эшенә бетереп ала торган хезмәт. Солистлар белән эшләү башка төрле күңел кенәгәтлеге бирә, чөнки кечкенәдән сиңа шөгырьләнергә килгән баланың ничек иҗат мөмкинлекләре үсүен һәм монда синең өлешең булуын тыю бик рәхәт. Шунысы бар, иҗат җитәкчесе талантлы баланы күрә, аның белән эшли, ә менә аның үсешендә баланың үсәргә омтылышы, тырышлыгы зур роль уйный. Һәм гадәттәгечә тапшыруыбыз ахырында геройларыбыз катнашучыларга, җитәкчеләргә, иҗат сөюче кешеләргә теләкләр юлый. Сез дә Әлфия Хәлисне берничә сүз әйтегез. Минем өчен бу тормышта иң мөһиме һәрвакыт алга барарга. Максат куеп аңа ирешергә, сәнгатькә һәм балаларга булган мәхәббәтне сүрелдерми яшәргә. Педагогларга мин җиңүләр, киләчәккә ышаныч телим. Күңел биреп җырларга, балаларыгызның унышларын күреп сөйнү өчен аларны яратыгыз. Аларга үз-үзләреңә ышаныч На гармошку, на грядку я ромашку положу. Веселей играть сегодня, гармонисту накажу. Гармонисту
удивились, забивались и ложились на плечо базарного гармониста. Я влюбилась горячо. Гармония моя, да гармоносинки, эй, золоченые долголосинки, ой, играй, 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 колоски подпевай, золоченые долголосинки. Если бросишь меня, милый, ошибешься, дорогой, хоть наличка некрасива, но характер золотой. Гармония моя, да говорушечка, эй, веселей играй, мой Ванюшечка, ой, играй, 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 галочки подпевай, веселей играй, мой Ванюшечка. Менә шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре, Мирас һәм Азаль җыр, бию ансамбльләре җитәкчесе Әлфия Харисовна Валиуллина белән әңгәмәбез тәмам. Һәм дуслар, тапшырубыз ахырында бер кечкенә генә сюрприз. Созвездие йолдызлык хәрәкәте катнашучылары өйләрендә утырып, әлбәттә, фестивальне сагыналар. Тик алар фестивальгә карата мәхәббәтне җырга сыендырырга тырыштылар. Һәм әлеге мизгелдә, берничә мизгелдән без шул җырны сезгә тәкъдим итәчәкбез. Ишетегез, карагыз, безнең белән булыгыз. Созвездие йолдызлык хәрәкәте катнашучылары бергәләшеп вируска каршы. Счастье в мире нету, это знаешь ты, мой друг. Когда созвездия планета собирается вокруг, но мы никак не ожидали и все еще верить не хотим, что мир беден и беда, ворвался строгий карантин. Останься дома, лоишь дома, и мама лишь сидит. И ты не выходи. Башкатнайся, күрмәсе, файдагына йөрсәң дә. Йолдызлык сиңа мәхәббәт яши безнең йөрәктә. Тәмамлансын тизрәк карантин, өйдә хәлләр коточкыч. Өйдә сармандарда, өйдә балкышлый буа. Өйдә моңсуларның бергә, өйдә утырганга, өмет йолдызлары яши күңелдә. Карантин назад и дома, нам не выйти погулять. Ходим в масках и перчатках, мы продукты покупать. Сидим на карантине, но тяжело сейчас и нам. Миллионное спасибо шлем мы нашим докторам. Веселимся дома, а месяцы дома. До встречи с друзьями, не знаем, все пойдет. Созвездие дружит, созвездие верит, другим фестиваля летом каждый споет. Марат и мы Өйдә собаларда, һәр беребез көтәсәк нәгә чагышыр. Дуслык йолдызлыгын, өмет йолдызлыгын, дөнья белән бергә вируска каршы йөрәкләр бассын. Менә шулай итеп, дуслар, кечкенә генә видеороликта созвездие йолдызлык хәрәкәте йолдызчыкларыбыз фестивальгә булган мәхәббәтләрен һәм
вируска каршы булган мөнәсәбәтләрен сыйндырырга тырыштылар. Минемчә, аларның бик яхшы килеп чыкты. Сез дә, дуслар, безнең белән булыгыз. Өйдә утырыгыз, битараф калмагыз. Һәм бергәләп, дөнья белән бергәләп, без шул вирус белән көрәшәчәкбез. Һәм җиңеп чыгачакбыз. Исән-имин булыгыз. Очрашканга кадәр йолдызлык мизгелләре тапшыруы сезне бер атнадан көтеп кала.